Суында тигәнәктә күбәләк. Балачак җыры конкурсында җиңгән 5 җырга клип төшерелә. Аларга аранжировка ясарга музыка белгечләре һәм Казан Нуры ансамбле ярдәм итә. Әлеге җырны Шамил Саврилов башкара, авторлары Раиф Мөхәммәд Рәхимов белән Сәкинә Хәйруллина. Җырчы егет бу клипта төшкәннән соң телефонны кирәге өчен генә кулланам ди. Җыр миңа бик ошады. Шыңнан да дуслар белән бик күп уйнарга кирәк. Балалар клипларны төшерү мизгелләрен сагынып искә ала. Күп хис калдырган ул самолетта чыган идек без. Казан өстендә, безнең бөтен матур Кремль өстендә, Кол Шариф өстендә. Без авылда төшердек, Кабан күлендә һәм монда студияда. Иң кызыгы булды, мин үз кулым белән шүлмә ясадым. Ул бүген дә минем өйдә тора. Казан җырының конкурста җиңү тарихы кызыклы. Рәхимә Арсланова Алсу Салиховага шигырь язып бирә. Композитор аны монда тапшыра. Шигырь авторына әйтергә оныта. Ул аны конкурста җиңү яулагач кына белә. Бу җырга клип та булуы, әлбәттә, ул җырның дәрәҗәсен тагын да күтәреп, беләсезме, аны тыңлаганда ничектер үзебезнең Татарстан, башкалабыз өчен горурлык хисләре уяна. Клипларның премьерасы 10 декабрьдә Шаян ТВның онлайн концертында булды. Бу иҗади ярышка 46 җыр кабул ителгән. 5 автор җиңүче дип табыла. Biz bu җырларның аранжировкаларын һәм текстларын, көйләрен без аларны музыка мәктәбендә укучы балаларга да таратачакбыз. Чөнки бу балачак җыры шундый конкурс, аның әле кайтавазы бик озакка җитәргә тиеш. Әлеге клипларны Шаян ТВ, ТНВ каналларынан һәм Болгар радиосыннан тыңларга мөмкин. Киләчәктә мондый җырлар әле шактый булачак ди оештыручылар, чөнки балачак җыры конкурсы 2нче елга да оештырылачак. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Яңа елга 9 көн калды. Район шәһәрләрдә чыршылар ачыла башлады. Хәзерге вакытта Казанның 4 парк һәм скверында шундый бәйрәм бара. Иделбуе районында ул әйтик Комсомолец паркында оештырылган чыршы утларын биредә тагын ярты сәгатьтән кабызачаклар. Әлегә концерт карап хозурланырга мөмкин. Бәйрәм мизгелләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Новый год,